Исәмсез хөрмәтле иптәшләр, сезнең белән Азат, Наил һәм компания Global House. Без килдек тагын бер яңа объектта. Менә бу машинадан салабыз GPS навигация, GPS GLONASS, и менә бу автомобильгә куябыз GPS GLONASS топливо. Карагыз, безне задавайте вопросы. Менә бу GPS GLONASS Galileo Sky прибор дигән. Бик әйбәт. Эшли, бөтен старый техникадан, техникадан, иске машиналарында эшли. Бик әйбәт. Монда питание килә, монда антенна GLONASS, монда GSM антенна, монда SIM карта. Без салдырдык, ул еще эшли. 1 сағат 6-8 сағат эшли еще аккумулятор белән. Менә. Вот без сүтәбез, иске дафны сүтә алмыйбыз, антеннаны чыгара алмыйбыз. Бер нәрсәдә бик иске даф. Смотри, синий с черной полосой. Так, ну вот, хәзер телефонда тикшерәбез. Менә ул Mercedes. Картада карыйбыз. Менә тора. Объект стоит, данные поступают. Все, ребят. Хөрмәтле иптәшләр, без бетердек. GPS навигация куйдык. Карагыз безне. Лайк куйыгыз. Саулыгыз. Сезнең белән Азат, Наил, компания Global House.